Бик борынгы заманнарда төбәгемнең ямьлек буйларында минем әби-бабаларым яшәгән. Алардан безгә ядкәр булып бай тарихи мәдәни мирас, Чатыртау төбәгендә генә сакланган гүзәл табигать почмагы калган. Серле гүзәл Чатыртау. Мәгърур Чатыртау. Бай табигатьле Чатыртау үзенең итәкләрендә акбур, бакыр, төрле минераль матдәләргә бай шифалы ләм, күкерт су ятмалары белән дан тоткан. Чатыр тишеге дип йөрткән бакыр шахтасының эзләре әле бүгенге көндә дә саклана. 2,5 гасыр элек Иштирәк бакыр заводы сәүдәгәре Мясников тирә-юнь авыллардан, качаклардан кешеләр туплап бакыр рудасы чыгаруны оештырган. Ялланган эшчеләр искиткеч авыр шартларда 2 шахтадан елына 10 пот бакыр рудасы чыгарып, аны атлар белән Чаллы якларындагы Измайлов, Иштирәк бакыр эритү заводларына затканнар. Идел Чулман буенда яшәүчеләрне бакыр белән тәэмин итеп торганнар. Бакыр осталары шулардан самавар комганнар, шүлмәкләр, савыт сабалар, бизәнү әйберләре ясаганнар, тәнкәләр басканнар. Чатыртау белән бәйле халыкта төрле риваятләр һәм легендалар йөри. Аларның берсе Пугачев яулары белән бәйле. Патша гаскәрләре белән восстаничлар арасында канлы бәрелешләр барганда, Пугачев сугышчыларының зур гына группасы әлеге мәгәрәдә чатырлар кора. Пугачев берничә тәүлек эчендә үзенең гаскәрләрен тагын да тулыландыра, яраларын давалый, хәл ала, кабат сугышка күтәрелү өчен көч туплый. Смотри, Бахтияр Канкаев! Красота-то какая! Благодать! А какая панорама! Все как на ладони! Мои воины должны издалека видеть приближение недругов. Родник, речка, благодать! А эти густые леса хороши для привала. А? Әлеге агачлар безнең дустыбыз да, яклаучыбыз да, саклаучыбыз да, туендыручыбыз да. Тәсбих әйтеп, кешегә бәхет, шатлык теләп торалар. Да, по нраву мне это место. Даю приказ поставить шатры, собрать войско, приготовиться к бою. Чатыртауның матурлыгы турында туган ягыбыз шагыйрьләре, язучылары, тарихчылары әсәрләрендә бик еш яктырта. Алар арасында чырлар аша дөнья күләм әһәмияткә ия булган шәхесләр дә бар. Немец сәяхәтчесе, академик, профессор Петр Паллас узар юлын озайтып, Чатыртау хәтфәләрендә үзенең эзен сала. Посмотрите, как здесь прекрасно! Как хорошо, что мы поднялись именно сюда. Прекрасные леса, поля, великолепные озера. О май гад! Как здесь хорошо! Вы обязательно должны отразить эти места в своих трудах. Несомненно, несомненно, мои дорогие! Чатыртау әби-бабай туганнарыбызның татар милләтенең динен яклап, саклап калуда киңәшмә үзәгедә булып торган. Чатыртау киңәшмәсенә һәр елны июнь башларында җыйналганнар. Кайсы авылда мәчет, кайсы авылда мәдрәсә салу, кайсы байдан ярдәм сорарга, киләчәктә татар милләте нинди юнәлештә фикер йөртергә тиеш дигән сорауларга җавап эзләгәннәр. Һәр айның 4-нче атнасында чатыр көне үткәргәннәр.
Егетләр кызларга кызыл билле пряникләр бүләк иткәннәр, гармун уйнатып җырлатканнар, биеткәннәр. Кызлар егетләргә якасы чигелгән күлмәкләр, почмаклары җырлар белән чигелгән кул яулыклар бүләк итә торган булганнар. Без алай түгел идек, без болай түгел идек. Без алай түгел идек, без болай түгел идек. Сайрамаган сандугачны сайрата торган идек. Сайрамаган сандугачны сайрата торган идек. Монда хәтта Ираклардан да кайтканнар. Шундый җыеннарның берсендә татар халкының бөек шагыйре Габдулла Тукайга да катнашырга туры килгән. Һәм ул үзенең иҗатында Чатыртау җыенына мәдхия җырлаган. Бар күңеллелек бөтен дөньяда, бар бер ям бүген. Нәрсәдән бу? Мин беләм. Бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Бер мөкаддәс хис белән һәрбер кеше хайран бүген. Уйный сазым да минем. Бәйрәм көен, бәйрәм бүген. Кардәшләребезнең, ата-бабаларыбызның шушы матур гадәтләрен кайтару максатыннан районыбызның мәдәният оешмасы Чатыртау җыенын кабат яңарта. Җыр, моң, талантларга бай, күркәм, кунакчыл җирлектә әлеге матур җыен беренче адымнарын Төбәк фольклор фестивале буларак ясаган булса, елдан-ел киңәя, зурая барып, региональ, халыкара дәрәҗәсенә күтәрелде. Милли йолаларның берсенә әверелде. Һәм менә быел 10нчы тапкыр Чатыртау үзенең итәгендә халык ядкәрләрен, халык моңнарыннан тәкъия мәрҗән итеп җыючы дусларын олуг бәйрәмгә җыя. Үткән яшьлек елларымны таныш сукмакны эзлим. Көтә шаян байбакларың, кайтмыйча ничек түзим. Мин сагынып бер кайтырмын, чакыр син Чакыртауым. Үткән тарихны саклыйсың, горур син Чакыртауым. Бәйрәмнең символы булган Чатыр батыр елдан-ел кунакларны көтеп ала, каршылый. Үзе кебек баһадир батыр булырга әйди. Игелекле эшләр кылырга чакыра, фатихасын бирә. Чатыртау ул хәзерге буынга бабаларыбыз тарафыннан кадерләп саклар өчен тапшырылган тарихи мирасыбыз. Мин сагынып бер кайтырмын, чакыр син Чакыртауым. Үткән тарихны саклыйсың, горур син Чатыртауым. Сәлем, сәлем сезгә азына кайдан. Сәлем, сәлем сезгә Чатыртаудан. Сәлем, сәлем сезгә азына кайдан. Сәлем, сәлем сезгә Чатыртаудан. Безнең тарих, бик тарих, даны ерак гасырлардан. Яши халкым, кыдрәт алып, илһам табып, Чатыртаудан. Сәлем дибез без ерактан, гүзәл ачык якты яктан. Сәлем сезгә, сәлем бездән, Чатыртаудан азына кайдан. Сәлем дибез без ерактан, бик тә гүзәл якты яктан. Сәлем сезгә, сәлем бездән, азына кайдан, Чатыртаудан. Җиребездә мул хәзинә, таба халкым, нигә без кунакчы каршы ала. Чатыр батыр, Чатыр дигән. Сәлем дибез без ерактан, гүзәл ачык якты яктан. Сәлем сезгә, сәлем бездән, Чатыртаудан азына кайдан. Сәлем дибез без ерактан, бик тә гүзәл якты яктан. Сәлем сезгә, сәлем бездән, азына кайдан, Чатыртаудан.
bir kişi Şirge aşık, şırga aşık Gürlep yaşık, yaşlep yaşık Bizinin kolu, tırışkalı Sellemdi bizi yarattan Güzel aşık yaptı yaptan Sellem sizge, sellem bizden Şaktır tağdan, ağzına kaydan Sellemdi bizi yarattan Bitti güzel yaptı yaptan Sellem sizge, sellem bizden Ağzına kaydan, şaktır tağdan Sellem sizge, sellem bizden Ağzına kaydan, şaktır tağdan Sellem, sellem sizge, ağzına kaydan Sellem, sellem sizge, şaktır tağdan Nige hatlar gidermişsin koştu kız özelliğinde Nige hatlar gidermişsin koştu kız özelliğinde Kanat kapan güneşinde yaşıp yürüyünle Kanat kapan güneşinde yaşıp yürüyünle İdelidir kımlana la kımlana dur kımlana İdelidir kımlana la kımlana dur kımlana Dostunlarday zelideke yüreğim yalgınlana Dostunlarday zelideke yüreğim yalgınlana Baseride basızınne para gözüme güne Baseride basızınne para gözüme güne Parasan gözüme güne bulam üzüne güne Parasan gözüme güne bulam üzüne güne Ellilerim zelidele, hüllilerim zelide Ellilerim zelidele, hüllilerim zelide Bizni taşlap yupa gittin hiç sina kileşmile Bizni taşlap yupa gittin hiç sina kileşmile Nige hatlar gidermişsin koştu kız özelliğinde Nige hatlar gidermişsin koştu kız özelliğinde Kanat kapan güneşinde yaşıp yürüyünle Kanat kapan güneşinde yaşıp yürüyünle Kanat kapan güneşinde yaşıp yürüyünle Юллары ташлары бурди бирле бурнари Юллары ташлары бурди бирле бурнари Бурмагини чиндене ыргысылар суннари Бурмагини чиндене ыргысылар суннари Кебен туга кебетре бедин сели судатса Кебен туга кебетре бедин сели судатса Ташлагаре башине саргаланда юрлаза Ташлагаре башине саргаланда юрлаза
қалған Құлжаулығым түшіп қалған кісемнің күзгін бөлін Құлжаулығым түшіп қалған кісемнің күзгін бөлін Өмірім болса кетмес едім Өмірім болса кетмес едім Өмірім болса кетмес едім Жашасам сіздің білік Өмірім болса кетмес едім Жашасам сіздің білік Алмашылар, лимоншылар, алмашылар, лимоншылар, алмашылар, лимоншылар тау астында жыл салған, алмашылар, лимоншылар тау астында жыл салған. Ашау іші ойнау күлу, ашау іші ойнау күлу, ашау іші ойнау күлу бұрынғылардан болған, ашау іші ойнау күлу бұрынғылардан болған. Икі ақышқына көрді бұдай таратқанымды Бір құдайым ғына білді Бір құдайым ғына білді Бір құдайым ғына білді сізні жаратқанымды Бір құдайым ғына білді сізні жаратқанымды Шулту керек işlerinde жашигәле бергәләп Шулту керек işlerinde жашигәле бергәләп
Kızınızı kıymağız, yigit bilen oynamazsa şıbık bilen kıynağız. Naza günleri bilen, bəxtliler ilerinde sigen yılları bilen. Naza qara belteli, siyesin mi siymisin mi ey dost kayım eyteli. Naza ki yakınlıyım, sigen yarımında dövüşü vardım gelin bayım. Masallara yazsan,
Gülden gülge serim söylep Bulunlarını buyladım Doğan yakının güzelliğin Menge görüp duymamın Doğan yağım güller ile Güller sümbüller ile Gülüge konup sayrakına Üskene bılbıllar ile Gülden gülüge serim söylep Bulgunlarını buyladım Tuğanı yakının güzelliğin Menge görüp
Kımızıkızı minyana temlete gidelim. Devlet parayı bana gel. Bizim karakterli. Kımızı la kımızı. Ay hallo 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 ay day hallo kemday hallo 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 öyle kendim kızları hallo kızları südere ay ay günlerle sevdere ay ay buludare ay ay badır bunlar tabudare ay ay
Көктемі балауса балдырған
Yoğurt gibi ela gözlüm, ayran gibi şirin sözlüm yar yar yar. Gel sarılıp yatalım da çökelek derisine benzer yüzlüm. Sen sizin evde ben bizim evde o da yan yana. Gelelim hey hey. Geli geliver ah sekerek. Boğazıma dursun ham çökelek. Deli deliver ah sekerek. Boğazıma dursun ham çökelek. Aman aman. Yoğurt gibi ela gözlüm, ayran gibi şirin sözlüm yar yar yar. Gel sarılıp yatalım da çökelek derisine benzer yüzlüm. Sen sizin evde ben bizim evde o da yan yana. Gelelim hey hey. Geli geliver ah sekerek. Boğazıma dursun ham çökelek. Deli deliver ah sekerek. Boğazıma dursun ham çökelek.
Müzikal tret dilbere ayala oynasın. Yıldızla ayla oynasın, nazınım ayla oynasın. Gürgen gizli giydirip vah vah kuşun ayla oynasın. Yıldızla ayla oynasın, nazınım ayla oynasın. Gürgen gizli giydirip vah vah kuşun ayla oynasın. Gürgen gizli giydirip vah vah kuşun ayla oynasın. Gürgen gizli giydirip vah vah kuşun ayla oynasın. Jırlamışa bulmaz gibi kuzlar jırlamışa
мала анчало, голуб раны кашни черенче. Антипур, анипур, савен мало, безим паны перешуткинче. Саламлаппар, сире пуштаяппар, ана чутилей сыласунаппар. Саламлаппар, сире пуштаяппар, ана чутилей сыласунаппар. Шершинче буран санта бин хало, шавашты симпахи пуртыршу. Юры бур, ташы бур, мухтан мало, савынап терле бурынешу. Саламлаппар, сире пуштаяппар, ана чутилей сыласунаппар. Саламлаппар, сире пуштаяппар, ана чутилей сыласунаппар. Санта малашло, чав-чавах паянки хункитре. Юлташ бур, тагын бур, юрат малы, юлтар кылы вылетсым питре. Саламлаппар, сире пуштаяппар, ана чутилей сывласунаппар. Саламлаппар, сире пуштаяппар, ана чутилей сывласунаппар. Хоть милләт улта пулсанта чантало, камал туям керет юрласан. Шухыш бур, өмет бур, бурын малы, араскалы келет хамартан. Саламлаппар, сире пуштаяппар, ана чутилей сывласунаппар. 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 Сәлемлибез, башиебез, исәнлектелибез тазалык. Сәлемлибез, башиебез, исәнлектелибез тазалык. Именная ложка – безусловно отличный подарок на праздники и будни. В торговом центре Шифа заработал отдел именных подарков для самых любимых. Наши приборы смогут украсить ваш стол и послужат прекрасным подарком на долгие годы. У нас в ассортименте только качественные ложки российского производства. Также оперативно выполним коллективные заказы. Ждем вас по адресу Азнакаева, торговый центр Шифа, улица Нефтяников, 33, телефон 8 987 173 63 95. Испытайте флагманский кроссовер Chery Tiggo 8. Мощный двигатель 2.0 турбо, внушительный внедорожный потенциал, инновационные платформы от Chery и Jaguar Land Rover. Tiggo 8. Путешествуйте бизнес-классом. У официального дилера Диалог Авто в городе Азнакаево, Шейхудинова 12Б, телефон 99006. Неповторимый стиль, современные системы безопасности, отличная управляемость. Пришло твое время попробовать новый городской кроссовер FAV Bestturn X40. У официального дилера Диалог Авто в городе Азнакаево, Шейхудинова 12Б, телефон 99006. Новый смарт-кроссовер Chery Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня, открывая новые грани характера за рулем Chery Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера Диалог Авто в городе Азнакаево, Шейхудинова 12Б, телефон 99006. Кузовной ремонт в автоцентре Диалог Авто, рихтовочно-сварочные работы, качественная покраска в камере, компьютерный подбор автоэмали, полировка и многое другое. Гарантия 1 год. Мы находимся по адресу Азнакаево, Шейхудинова 12Б, телефон 99006, код города 885592. Скорость, комфорт, надежность. Да,
Мы выбираем самое лучшее. Стильные, универсальные, практичные, яркие, классические, современные автомобили в автоцентре «Диалог Авто». Приходите к нам, и мы поможем сделать правильный выбор. Всегда для вас скидки и специальные предложения. Подробности по телефону в городе Азнакаево 99006, код города 885592, наш адрес Шейхудинова 12Б. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 300 92 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаево, Ленина, 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаево. Отправление из Азнакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», Деканевче, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.